إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галимнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер, һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, шәриф булган кулы һәм тугры булган пайгамбәридер. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ илчесе һәммә безгә дә үрнәк кеше булды. Һәммә безгә дә файда китерерлек бу дөньяда да һәм ахирәттә дә бәхетле булырлык эшләргә Пәйгамбәребез безне чакырды. Һәм шул чакырулары арасында, шул киңәшләре, үгет насихатлары арасында ул мөхтәрәм җәмәгать һәрбер кеше үзенең сәламәтлеген саклау вазифасы да булды. Һәм шуңа күрә бүгенге хутбәдә нәкъ менә сәламәтлекне саклау, ширләрдән ерак булу, саклану турында сөйләп үтәсем килә. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сәламәт бул, имин бул дип безгә генә әйтми, хәтта безнең туачак балаларга карата да сәламәтлекне карагыз, авырулардан сак булыгыз дип әйтә. Һәм сахих бер хадистә Гайша анабыз риваят кыла, Аллаһ аннан һәм аның әтисеннән риза булсын. Риваятта килә, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Үзегезнең туачак нәселегезгә туры килгән хатын эзләгез" ди. Һәм үзегезгә тиң булганнарга өйләнегез, һәм дә кызларыгызны тиң булганнарга кияүгә бирегез дип әйтә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, димәк, өйләнергә теләсәң, димәк, инде һәрбер кеше бит инде гаилә булдырырга тели, балаларын булуы тели. Һәм шуңа күрә хәтта өйләнгәндә дә синең туачак балаларыңа әнисе сәламәт булсын, әнисе туры килердәй булсын, иманлы, тәкъвалы булсын дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә киңәш бирә, безне искәртә. Һәм шулай ук бер-берегезгә тиң булганнарга өйләнегез һәм кызларыгызны бирегез ди. Тиң булганнары, ягъни ул байлык мәсьәләсе булсынмы, ул танылган мәшһүрлек мәсьәләсе булсынмы, һәм ул хәтта сәламәтлек мәсьәләсенә дә кагыла. Сәламәтлек мәсьәләсенә дә кагыла. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, гомумән алганда ширләрдән, авырулардан саклануда безнең акылыбызга һәм тәнебезгә зур бер нигъмәт бардыр. Чөнки сәламәтлек кешене хәрәкәтләндерә, гаилә төзү, бәхетеңне эзләүгә китерә. Авыру, ул авыру вакытта кешегә бер нәрсә дә кирәк түгел.
бер нәрсә дә кирәк түгел, дөнья да караңгы булып тора, һәм кем инде авырып берничә көн ятак өстендә яткан икән, ул моны ап-ачык итеп аңлый, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм галимнәребез әйтәләр иде, кешенең сакларга тиешле 5 зур максаты бар дип әйтәләр. 5 зур максаты бар дип әйтәләр. Һәрбер кеше үзенең динен сакларга тиеш, үзенең тормышын сакларга тиеш, үзенең акылын сакларга тиеш, нәселен сакларга тиеш һәм үзенең байлыгын сакларга тиеш. Һәм безгә ингән дин дә менә шушы 5 әйберне саклау өчен җибәрелгән, мөхтәрәм җәмәгать. Аятларны, пайгамбарыбыз хадисләрен әгәр дә укысак, әгәр дә алар хакында фикер йөртсәк, менә шушы 5 әйберне саклап калу турында булганлыгын күрербез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм менә шушы 5 әйберне дә саклый торган әйбер, ул җәмәгать әйберләрнең берсе, ул берәү генә түгел, әмма ләкин аларның берсе ул сәламәтлек. Һәм сәламәтлегеңне сакласаң, син динеңне дә сакларсың. Һәм сәламәт килеш дин гыйбадәтләрен үтәп була, ләкин ширләсәң, гыйбадәтне кылып булмый. Авыр, шулай бит. Намазны да мәсәлән, сәламәт килеш булганда басып укыйсың икән, авырган вакытта басып түгел, утырып укуда авырлаша. Шул ураза булсынмы, шул хаҗ гыйбадәтләре булсынмы, алар җәмәгать бездән сәламәт булуыбызны таләп итәләр. Һәм шулай ук тормышыбызны саклау. Сәламәтлегенә карап, без җәмәгать тормышыбызны да саклыйбыз. Һәм инде әгәр дә кеше авырса, һәм инде авыруның җитдилегенә карамаса, һәм авыруын да самотекка калдырса, ул вакытта, мөхтәрәм җәмәгать, бу эш, менә шушы җиңелчә уйлау кешене һәлакәткә китерергә мөмкин. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә безне үлемгә китерә торган, һәлакәткә китерә торган эшләрдән безне катыгый кисәтә. Аллаһ Раббыбыз Бакара сүрәсендә 195-нче аятында әйтә: "Ва ла тулқу би айдикум иля тахлука." Үз кулларыгыз белән үзегезне һәлакәткә салмагыз дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Икенче бер аятта, Ниса сүрәсе 29-нчы аят: "Ва ла тaqtulu anfusakum инналлаһа кана бикум рахима." Үзегезне үтермәгез. Аллаһ бит сезгә үтә дә рәхимле дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм менә бу җәмәгать, әгәр дә уйлап карасак, әлбәттә, үз-үзен үтерерлек кешеләр, алар ширле кешеләр, алар авыру кешеләр. Ләкин гадәттә нормальный кеше, әлбәттә, үз-үзенә зыян китермәй. Үз-үзенә үтерүгә, үз-үзен һәлакәткә китермәй. Ләкин галимнәребез әйтә, менә шушы һәлакәткә китерү, үз-үзеңә шушындай әйберле ясау, аның мәгънәләре күп дип әйтәләр. Һәм шушы аятны тәфсир кылганда галимнәребез әйттеләр, дәваланмыйча үзенә җиңел караган кеше, сәламәтлегенә зыян китерә торган эшләр эшләгән кеше үз-үзен үтергән кебек булыр ди. Үз-үзен һәлакәткә китергән кебек булыр дип әйтә. Һәм шуңа күрә шушы аятларга кемнәр керә? Кемнәр үзенең сәламәтлегенә җиңел карыйлар, дәваланмыйлар, уйнап көлеп, инде шушы авыруга тагын да катрак баткан сайын, алар җәмәгать үзләрен һәлакәткә китерәләр һәм менә шушы аятка да инде кушылалар. Һәм шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, әйтеп узарга кирәк, сәламәтлекне саклап, кеше үзенең акылын да саклый. Башының һәр вакыт аек акыллы, җитди карарга бирергә әзер булуы, ул җәмәгать менә сәламәтлегеңне саклаудыр. Сәламәтлегеңне саклап, син нәселеңне дә саклыйсың. Гадәттә, сәламәт әти-әниләрдән сәламәт балалар туа. Һәм әлбәттә бар искәрмәләр, әлбәттә бар исключениялар, ләкин гадәттә, сау сәламәт булган һәм авыруларга җитди караган әти-әниләр, иншаллаһ, аларның балалары да сау сәламәт була. Һәм кеше дә, әти булсынмы, әни булсынмы, үзенең сәламәтлеген саклап, әле балаларына да үрнәк күрсәтә. Һәм шулай ук кеше сәламәтлеген сакласа, аның мал-мөлкәте дә, байлыгы да кимемәс. Чөнки үзегез беләсез,
авырган вакытта, ширләгән вакытта күпме генә акчаң булмасын чыгып китә. Теге дару кирәк, бу дару кирәк, монда барырга кирәк, тегендә барырга кирәк, теге врачка күренергә кирәк. Һәм менә шулай итеп җәмәгать төрле кирәк-яракларга бик күп чыгымнары китә. Һәм шуңа күрә сәламәтлегебезне сакларга тиешлебез, мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһ илчесе Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям безгә сәламәтлекне саклау мәсьәләсендә безгә хәтта кайсы бер профилактика юлларын да күрсәтте. Һәм хадистә әйтелә, авыру дөяне сәламәт дөяләр янына кертмәгез дип әйтә Пәйгамбәрбез. Сәламәт дөяләр янына кертмәгез ди. Не запускайте больную верблюдицу к здоровым. Һәм менә бу җәмәгать хайваннарга гына түгел. Бу хәтта кешеләргә дә кагыла торган әйбер. Чөнки әгәр дә кеше авырса, һәм аның авыруы башкаларга да күчергә мөмкин. Шуңа күрә авырган кеше аңлы булса, башы эшләсә дип әйтик инде, әйме, ул үзен башкалар белән элемтәгә керүдән, контакттан саклый һәм башкаларга үзенең шире белән зыян итүдән ерак тора. Ләкин, мөхтәрәм җәмәгать, менә бигрәк тә ошбу көннәрдә бу мәсьәлә бик тә актуаль булып тора. Үзегез күреп торасыз, әйме, ишетеп торасыз, укып торасыз, илебездә, дөньяда нәрсә барганлыгын. Ләкин кызганыч, менә безнең халыкка хас булган әйбер, авось пройдет, авось пронесет дип уйлап җәмәгать, без еш кына мондый җитди мәсьәләләрдә без җәмәгать бик җиңел карыйбыз. Һәм инде ахырына хәтле төшенеп бетмибез, һәм ахыр чиктә башкаларга да зыян салырга мөмкинбез. Ә менә шушы авось сүзе ул Пәйгамбәребезнең әмеренә каршы килә. Һәм шуңа күрә хәтта менә бүген дә җомгада шушы минбәрдән кулланып, мин дә сезгә әйтәм, әйме мөхтәрәм җәмәгать. Әгәр дә берәрегез яки якыннарыгыз авырса, нинди дә бер авырлык тойса, зинһар мәчеткә килмәгез. Зинһар аларны мәчеткә кертмәгез, башкаларга зыян китермәсен. Авыру кешегә шәригатебездә бик зур җиңеллекләр бирелде. Ир кешегә бөтенбез белеп торабыз, әйме, җомгага килеп, җомганы тыңлау, җомга намазын уку фарыз булып тора. Шулай бит. Әмма ләкин ир кеше, хатын-кыз турында әйтеп тә тормыйм, чөнки хатын-кызга җомга намазы фарыз түгел. Ул өйләндә укый ала. Әмма ләкин ир кеше авырса, аңа хәтта җомга намазы да фарыз түгел. Ул өендә өйлә намазын укый аның орнына. Аңладыгызмы? Һәм шуңа күрә кеше ничек кенә авырмасын, шәригатебездә ул кешеләргә җиңеллек булды. Әгәр дә басып укый алмый икән авыру кеше, утырып укый алмый икән, ятып укый. Әгәр дә уразасын тотканда ширләде икән, уразаны Рамазан аенда бөтен дөнья, бөтен мөселманнар уразада булганда аңа ашарга рөхсәт ителә. Хаҗ вакытында ширлисең икән, синең ничәгә миллион булмасын, син җәмәгать нәрсә? Сиңа хаҗ фарыз булмый. Ни өчен? Синең тән кудрәтең юк. Шуңа күрә ул сиңа фарыз булмый. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә әгәр дә үзебездә тоябыз икән, ни дә булса, недомогание, ширме, нәрсәме, зинһар башкаларга моны күчермик, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм динебез дә безгә нәкъ менә шуны әмер итә. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям, әгәр аның вакытында инде чума шире таралган булган, ул безнең татарча ваба дип атала инде, ул әйме чума шире. Һәм шул хакта булай дип әйтә. Чума шире, чума бик тә кабахат ширдер. Ул җәза буларак Бәну Исраил кавмына яки сезгә кадәр яшәгән кавымга бирелде. Әгәр дә берәр җирдә чума шире таралганлыгын ишетсәгез, анда бармагыз ди. Әгәр дә сез булган җирдә таралса, ул җирдән качам дип китмәгез дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм бу сүзләр абашык. Бу сүзләрне аңлатып торуда инде бер мәгънәдә юк, чөнки абашык мәгънәсе абашык күренеп тора. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сәламәтлекне саклауга гап-гади адымнарын безгә күрсәтә. Һәм әйтеп узарга кирәк, бу чума шире Пәйгамбәрбез тормышының ахырында барлыкка килде. Пәйгамбәрбезгә тимәде, ләкин Пәйгамбәрбез вафатыннан соң сахабалар дөньяга таралганнан соң, кемдер Гыйрак иленә, кемдер Шам иленә, кемдер Мисыр иленә таралганнан соң, кайсы бер сахабалар ушбу ширдән ширләделәр һәм үлделәр хәтта. Бик күбесе кырылды. Ләкин бу нәрсәне аңлатып тора,
шир килсә, бәлә каза килсә, ул яхшысын, яманын карап тормый. Кешеләрнең күбесен инде җәрәхәтли, кешенең күбесен тырып бетерә. Чөнки кайсы бер кешеләр уйлыйлар, әгәр дә берәрсе ширләсә, значит он заслужил. Если кто-то заболел, про него думают, он такой, у него грехи были, он такой-сякой и так далее. Шулай дип уйлыйлар җәмәгать. Бу хата. Хата. Чөнки без белмибез, бу шир кешегә әллә имтихан рәвешендә килдеме, сынау рәвешендә килдеме, әллә аның гөнаһларына бер җәза буларак килдеме, белмибез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм сахабалар да безнең уммәтебезнең иң хәерле кешеләре, пәйгамбәребездән соң һәм иң изге кешеләр, хәтта алар да бу шир белән авыргач, һәм шуннан вафат булгач, димәк, ширләр ул җәза буларак кына түгел, ул сынау буларак та килергә мөмкиннәр, мөхтәрәм җәмәгать. Шулай ук әйтеп узарга кирәк, ушбу ширләр әле кешенең гөнаһларын сүртелүгә дә бер сәбәпче булырга мөмкиннәр. Пәйгамбәребез хадисләрендә әйтә иде, хәтта мөэминнең аягына казалган шәнешкә өчен дә ди, Аллаһ Тәгалә аның гөнаһларын сүртер дип әйтә. Гади генә бер укол, кечкенә генә бер ни, әйме, аягына нәрсәдер казалды, әйме, хәтта шуның өчен дә синең гөнаһларың сүртелер дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шулай ук Сахих аль-Бухари хадисләр җыентыгында килә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, чума Аллаһның бер газабы. Кемгә тели, шуңа җибәрә. Кемгә тели, шуңа җибәрә, һәм мөэминнәр өчен ул әле Аллаһның рәхмәте дә булып тора ди. Әгәр берәр җирдә чума чыгып, һәм шул кеше шунда калып сабыр итсә, Аллаһ Тәгалә насип иткәнесе өчен булыр дип өметләнсә, ул кешегә шаһидләр әҗере бирелер дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Ул кешегә шаһидләр әҗере бирелер дип әйтә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткәнчә, әйме, авыру таралган җирдән сакланыйк, ләкин аның эчендә калсак, Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә өметләнеп, Аллаһ хәерлесен насип итсен дип, әгәр дә сабыр итәбез икән, бу кешегә зур әҗер савапларын да бирер иншаллаһ. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ илчесе безне төрле зыянлы ризыклардан, акылыбызны томанлый торган бөтен матдәләрдән сакланырга кушты. Һәм хадистә әйтелә, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, һәрбер исерткеч әйбер хәмер булып санала. Һәм һәрбер исерткеч әйбер харам булып санала. Һәм кем бу дөньяда озак хәмер эчеп, тәүбә кылмыйча үлсә, ул ахирәттә шарапны татымас дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Әйтеп узарга кирәк, мөхтәрәм җәмәгать, хәмер дигән сүз астында без бары тик спиртлы эчемлекләрне күз алдына китерәбез. Мы представляем под понятием хамр только лишь спиртные напитки. А хотя посланник Аллаха говорит, любое опьяняющее вещество, абсолютно любое, все, что одурманивает разум, это считается хамром. И это ведет в ад. И поэтому, что бы ни производили, что бы там ни напридумывали в 20 веке, в 21 веке, может даже в 22 веке, да, даже если этого не было при жизни посланника Аллаха, это будет считаться хамром. И это ведет в ад. И это является большим грехом. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә хәтта кайсы бер кешеләр насвай кулланалар. Насвай ул шулай ук наркотик матдәләрнең берсе. Акылны югалтыра торган, акылга тәэсир итә торган әйбер. Да, кемдер, у кого-то привыкание к насваю, у кого-то уже не торкает от насвая, да? Но от этого насвай не перестает быть именно одурманивающим веществом. И это является хамром, уважаемые братья. Һәм шуңа күрә насвай булсынмы, һәм насвайдан да куркынычрак, инде катырак исертә торган әйберләр булсынмы, бөтенесе хәмер хөкемендә. Һәм бөтенесе харам булды. Икенче бер хадистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям эчкечелек турында әйтә. Кем ди озак, дәвамлы рәвештә хәмер эчсә, ул җәннәткә кермәс дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Ул җәннәттә булмас ди, һәм шуңа күрә кайсы бер кешеләр бар инде дөньябызда, әйме, тәүбә кылырмын әле, булыр әле, вот пенсиягә чыгыйм, вот балалар үссеннәр, потом калдырырмын,
инде яхшы тормыш башлармын, моны туктатырмын дип уйлыйлар җәмәгать. Әмма ләкин бу хадисне исетә тотсыннар. Кеше озак дәвамлы рәвештә тәүбә кылмыйча, бу гөнаһка батты икән, аның җәннәткә кирмәве куркынычы бар. Һәм Алла сакласын, шул халәттә үлеп китүе дә бар, Алла сакласын. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, бөтен акылны томанлый торган мәддәләр сәламәтлегебезгә каршы. Һәм алар харам булып саналалар. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә бер шешәдән, бер савыттан ашарга яки эчәргә тыйды. Бер хадистә әйтелә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям элек инде шушындый савытлар кулланганнар, ул бурдюк дип атала, хайван тиресеннән тегелгән, һәм анда салып инде сөтләрен саклаганнар, катыкларын саклаганнар, әйме. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям менә шул савыттан, бурдюктан бер авыздан күп кешегә эчәргә тыйды. Эчәсен килә икән, берәр савытка салып эч. Ләкин бөтен кеше шул ук әйбердән тиеп, селәгәйләре тиеп, ширләмәсеннәр, юктырмасыннар дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә киңәш күрсәтә. И даже безнең садикка йөргәндә дә кечкенә вакыттан бирле безне нәрсә дип өйрәтәләр? Изо рта в рот получается микроб дип әйтәләр. Шулай бит? Һәм шуңа күрә бу да сәламәтлекнең профилактика адымнарының берсе булып тора, мөхтәрәм җәмәгать. Шулай ук Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям ашау эчү савыт сабаларын ябырга кушты, ачык калдырмаска кушты. Хадистә әйтелә, ашау савытларын каплагыз, эчү савытларын ябыгыз, чөнки ел дәвамында бер төн бардыр, ул төнне шир иңә. Ачык капламыйча калган барлык савыт сабаларга да кагыладыр дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә кайда гына булмыйк, шәһәрдәме, авылдамы, менә шушы киңәшкә ияреп җәмәгать өстәлебездә, кухняда булган бөтен савытларны ябык килеш тотырга кирәк. Һәм менә сезгә мисал, бөтенегез дә ишеткәнегез бардыр шундый шир, мышиная лихорадка. Шулай бит? Тышкан бизгәге дип әйтелә ул татарчада. Менә бу бик куркыныч шир, бик зәһәр шир, бик әшәке шир. Әмма ләкин аның да сәбәбе нәрсәдә? Менә шул ачык калган ризыкта. Шул тышканның ширнең кешенең тәненә үтеп керүе, ләгүе һәм ахыр чиктә инде аңа шушы зур авыру килүенә бер сәбәп булып тора. Һәм Аллаһ сакласын, мөхтәрәм җәмәгать, ушбу ширләрдән һәм сакланырга тиешбез. Һәм инде ахыр сүземдә әйтәсем килә, шулай ук сәламәтлекләрне саклый торган эшләрнең берсе, ул да булса ризыкларны уртача ашау. Быть умеренными в еде и в питье. Авыз һәм корсак тутырып кына түгел, инде җиңелчә ашау булып тора. Һәм ни кызганыч, элек кешеләр әгәр дә ачтан үлгән булсалар, ашамыйча йөреп шушылай тилмергән булсалар, бүгенге көндә кешеләр ашап ширлиләр. Шулай бит? Ашаганнан, күп ашаганнан авыртыналар һәм хәтта кайвакыт үлеп тә китәләр. Менә шушы ризыкның күп һәм шамасыз булуы сәбәпле шушындый авырлыкларга эләгәләр. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә, мөмин кеше бер корсакка ашар дип әйтә. Кафир, имансыз бәндә 7 корсакка тутырыр дип әйтә Пәйгамбәребез. Ягъни мөмин кеше шамасын белеп ашар туктар, инде имансыз бәндә ул һаман тыга да, инде сулауына да, инде урын калмаслык рәвештә корсагына тутырып бетерә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, ашауда да менә шушы муътадил булу, шушы уртача булу, умеренный булу, ул да җәмәгать сәламәтле булуга бер сәбәп булып тора. Һәм бу хакта хәтта моннан 5-6 гасыр элек яшәгән галимнәребез дә язганнар. Мисал өчен бу хадис хакында Ибн аль-Кайим былай дип әйтә: даими рәвештә яки күпчелек вакытта корсакны ризык белән тутырган кеше ул үзенең йөрәгенә һәм тәнгә зыян салыр ди. Сирәк булса зыян итмәс, чөнки Пәйгамбәребез вакытында бер хадисләрдә килә, Пәйгамбәребез Әбу Хурайрага, сахабәгә, һәм ул бик ярлы сахаба иде, бик фәкыйрь сахаба иде, аңа сөт бирә эчәргә. Һәм һаман эш инде дип, туклан дип әйтә. Шунда бер хадис хәтта әйтелә, Әбу Хурайра әйтә: Аллаһ белән ант итәмен, Аллаһ илчесе ди. Хәзер суларлык та һавам калмады дип әйтә.
Суларлык та урын калмады дип әйтә, һәм теге шул рәвешле сөенә. Икенче бер хадисләрдә әйтелә, сахабалар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям белән бергә булганда, кайсы бер вакыйгаларда тамаклары туйганчы тутырып ашаганнар дигән хадисләр бар. Һәм ул хадисләрне ишеткәнегез бардыр. Ул Хәндәк чокырын казыганда Пәйгамбәребезнең мөгъҗизалары әйме, һәм башка урыннарда Пәйгамбәребез аларны тамаклары туйганчы тутырып ашата. Әмма ләкин бу сирәк булган хәлләр. Сирәк булган хәлләр, һәм шуңа күрә бу галим әйтә, сахабалар да кайсы бер кыйссалардан күренгәнчә, сирәк вакытлар, вакыйгаларда Пәйгамбәребез янында туйганчы ашаганнар ди. Әмма ләкин даими рәвештә булса, постоянный рәвештә булса, ул кешегә зыян китерә, һәм инде аның тәненә һәм йөрәгенә зыян сала дип әйтелә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ илчесе безгә мөэмин кеше имансыз бәндәгә охшамасын дип әйтә. Җиде корсагына тутырып, инде ашамасын, тукланмасын дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм нәтиҗәдә нәрсә белән йомгакларга була? Һәммәбез дә мөхтәрәм җәмәгать, сәламәтлегебезне сакларга тиешбез. Сәламәтлек ул Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән әманаты. Һәм Аллаһ илчесе безне сәламәт булырга чакырды. Һәм дә авыру калса, авырса берәр кеше, ул кешене дәваланырга чакырды. Һәм бер хадистә әйтелә, эй Аллаһ куллары, дәваланыгыз дип әйтә. Көтеп утырмагыз, үзе бетәр, үзе китәр ди. Дәваланыгыз дип әйтә Пәйгамбәребез. Һәм Аллаһ нинди генә ширне иңдерсә дә, аның белән бергә аның дәвасын да бирде ди. Илля мәгәр бер генә шир ди, аның дәвасы юктыр ди. Ул үлем дип әйтә. Үлемнән бер генә кеше дә котыла алмый, һәм бер генә кеше дә үлем дәвасын таба алмаячак. Әмма ләкин калган ширләрдән дәвалары бардыр, һәм шуңа күрә без җәмәгать кулларыбызны салындырып түгел, дәваларны табып, эзләп дәваланырга һәм инде белгеч булган, специалист булган кешеләргә мөрәҗәгать итеп, ширләребездән арынырга тиешбез. Аллаһ Раббыбыз безне төрле ширләрдән сакласын, һәм инде авыру кардәшләребезне, мөслимә ир-ат һәм хатын-кызларны да Я Раббым Аллаһ ширләрен битерсә иде, аларга сәламәтлек насип әйләсә иде, үзебезгә, гаиләләребезгә, балаларыбызга да сәламәтлек насип әйләсә иде, һәм һәммәбезне дә бу дөнья һәм ахират бәхет сәгадәтләренә ирештерсә иде. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.